Сіз Шаян ТВ-да. Түйме тапшыруын қарайсыз. Мен Рүзәл, барығызға да сәлем. Біз бірде бәйлі болмаған вақиғалар һәм фактлар арасында логик элемтәләр урнаштырып, музыкаль сұрауларға жауап ізлейшәкбіз. Түймәдә ғәдәттә ике команда һәм бу аксиомадан тайпыла алмыйбыз. Алар безнең студиябызга иң беренчеләрдән булып килеп җиттеләр, чөнки һәр эштә дә беренче булырга тырышалар. Бүген бездә кунакта Мингазов бенд кавер группасы. Беренче татар кавер группасының солисты, оештыручысы Ильяс Мингазов һәм балалар филармониясы ансамбленең укучысы Бахтияр Хабибуллин бездә бүген беренче команда. Әлеге егет һәр вакыт игътибар үзәгендә ни өчен дигәндә, чөнки баянчыга һәр вакыт игътибар итәләр. Мингазов бенд группасының баянчысы Рүзәл Зияддинов һәм аның янәшәсендә җырчы, алып баручы, блогер, интеллектуал, интеллигент, шәп прическалы егет, елмаючан егет Аслан Миргаязов. Сәлемнәр! Командалар белән таныштык, уенны башларга вакыт. Беренче этап, беренче тур сүзсез җыр дип атала һәм инде командаларга рәсемнәргә карап, экраныбызда чыккан рәсемнәргә карап, нинди җыр турында сүз барганын белергә кирәк булачак. Һәрбер дөрес җавап аларга 1 балл исти. Димәк, сүзсез җыр. Командалар әзер? Әзер? Игътибар экранга. Әйдәгез бергә үлде без. Монда нәрсә күрәбез беренче рәсемдә? Боз, чәчәк. Икенче монсы да бар. Менә бу таблицага игътибар итегез. Физиканы бәлки өйрәнәсезме? Химия бай бу. Бу химиядә да бар, физикада да бар. Чөнки бу элементларның анда язган эрү температурасы. Иң беренче яз көне чыга торган. Чулпан бит бу. Юк. Иң беренче яз көне чыга торган кар астыннан шулай шытып. Авыр җыр, мин бер сүз әйтмим. Боз. Подснежник татарчанчык була? Шуны белә утырабыз бездәге. Моны белсәгез, инде сезгә бик җиңел булачак. Умырзая була, татарча. Без катлавы, без умырзая җыр. Ничек? Без катлавы. Эрегәш. Эрегәш. Җир өстенә, Умырзая. Умырзая чыга курайып, умырзая бит ул, умырзая бит ул. Юк, мин мондый моңлы җырларны сузып тартып чыгара алмыйм. Инде анысы аңлашыла. Сез нигә җырламый утыруыгыз мин чынлап гаҗәпләнәм. Инде нәрсә генә булмасын, Рүзәл белән Асланның бергә эше, барабар эше инде әлеге командага 1 балл китерде. Хәзер икенче биремгә күчәбез. Карыйбыз экранга. Бер сүзсез Ильясның кулы. Мин яушыга да мөмкин. Ничә булырга мөмкин? Бас кызым әпипә, син басмасаң, мин басам. Шул булырга мөмкин? Тагын Ул инде. шулдыр инде, миңа калса. Бас кызым әпипә. Әйе. Сезнең көндәшләрегез әйе дип утыра. Бигрәк дус көндәшләрегез булачак та әле сезнең. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк.
Сіз Әминеге бигерәк кызыкланып карап тордыгыз, егетләр. Мин инде көткән идем хәзер вәтем егетләр җырлап, биеп җибәрәчәкләр дип. Инде дуслар, дөрес җавап исә 1-1 һәм безнең әлеге турда тагын бер сорау калып бара. Аны карыйбыз. Монысы авыррак. Монысы авыррак. Актер, ничек нәрсәләр монда? Нәрсәләр күрәсең? Ксилофон. Ксилофон? Юк, анысы калмый. Анысы инде безнең фон гына, безнең менә бу алты рәсем сезгә бирелгән. Душ. Бу сериал, бәлки синең әниләрең, әтиләрең шул сериалны карый танышканнардыр, кем белә. Сериалның исеме сезгә җырның исемен белергә булышачак. Дуслар дип атала җыр сериал. Дуслар, яхшы аңлашылды. Минди. Бу сыерчык түгел. Сыерчык булмагач, татар җырларына нәрсә инде? Күгәрчен инде сыерчык булмагач. Сандугач. Сыерчык булмагач, сандугач бит инде менә аслын әйтә. Һәм инде минди. Шулди, синди. Мин инде белдегез дип уйлаган идем сезнең мимикаларыгыз буенча. Икенче юлы сезгә бик җиңел минемчә. Без сүзләр генә әйтә. Әйтегез, әйт ничек. Әйдә басып куй. Мин сандугач, син каен. Җырның исеме? Сандугач каен. Мин сандугач, син каен, андай җыр бар. Без аны кабул итәбез. Иң кызыгы, беләсеңме? Менә шулай гына әйтү, чөнки нәкъ шулай әлеге җырда язылган. Инде дуслар, менә монда да Сейлән, безнең сейләннәребез, сейлән финалистларыбыз, катнашучыларыбыз шундый матур иттереп сезгә биремнәрне аңлатып, җырлап күрсәттеләр. Һәм әлеге җыр сезгә Аслан Розаль 1 балл китерде һәм инде исәп әлеге турда 2-1. Инде икенче турыбыз арттан алга дип атала. Без мәшһүр җырларны арттан алга әйләндердек тә һәм командаларга хәзер тыңлатачакбыз. Инде командаларга бу җырларның оригиналын белеп җырлап күрсәтергә кирәк булачак. Шартлар шундый. Сез җырчылар, сезне җырлатабыз. Димәк, беренче композиция һәм хәзер без аны тыңлыйбыз. Ике тапкыр аның кулы тартылды да тимәгә, ләкин басмады. Егетләр, Безнең уйлавыбызча җырчысы Элвин Грей. Элвин Грей дип уйлыйбыз. Һәм Җырның исеме Ялама. Ярсыма, син үзең гаепле барсына. Син үзең килдең бит тимәгә. Димәк, дуслар, тыңлыйбыз дөрес җавапны. Ярсыма, син үзең гаепле барсына. Сезнең репертуарда бу җыр бар иде бит, әйбит. Киләсе биремне тыңлыйбыз.
комбат. Біздің ойлауымызша бұл жыршысы Ильнас Сафиуллин. Юк, мында кім баяншы, кім жүрші дегенде. Ильнас Сафиуллин. Ильнас Сафиуллин, әжірі. Міне біз ертерек бастық шул. Yok, aның Ильнас Сафиуллин екені аңлашылды бит инде ол. Біз аны басқаша ойлап тұрған болар. Ярымы тағын бір тапқан. Тағын бір тапқыр... Ха, біз тыңлайбыздыр бит инде. Біз былай Егер отырайық. қазір сіз әйтсәгіз, міне қазір бір версия әйтесіз екен, біз тыңлап тұрмайбыз. Әгер әйтмейсіз екен, біргелеп тыңлайбыз, ләкин олар сіздің кебек бір тегіз құқықта болашақ, чөнки біз енді тыңлауымызды давам етешекпіз. Басыра. Мөһим түгел. Біздің ойлауымызша, Біз кеңешті һәм ойладық. Ильнас Сафиуллин репертуарынан «Мин яратам сені» жыры деп. Мин яратам сені Татарстан, яки «Мин яратам сені» жыры. ничек әле ул? Мен яратам сені, мен юқсынам сені, яши алмам сенен башқа. Ильяс, сіз өзіңіз нәрсе, сіз яши алмайсыз. Білем. Yok, мен яши аламын, Аллаға шүкір. Юк, нәрсесіз. Мәселен, мен құлақшындарсыз, наушникларсыз тұрмышымны көз алдыма кетір Бұл тұрмышта нәрседен башқа яшап болмай, мәхәббәттен башқа. Әлбәттә. Икмәксіз бола, сусыз бола, ләкин мәхәббәтсіз болмай татарларға. Әйдәгіз дұрыс жауапны тыңлайбыз шулайда. Мин юқсынам сені, яши алмам сені башқа. Әйдәгіз біргелі. Мені жаным қайтару, бірге шақлар, мені жаным келеру. Uzan vakıtlar. Hazır İlyas buna devam etti. Min yaratам seni, min yuqsınam seni, yaşay olmam senden başqa. Һәм инде кайдадыр безнең тапшыруына карап, экран артында утыручы бер кыз бала Ильясның җырлаганын, аның күзләреннән елмаюын күрде дә йөрәге өреп китте бугай. Һәм ләкин нәрсә генә булмасын, исәп бергә бер, мәхәббәт сезгә бер бал китерде шамага. Инде тагын бер җырны тыңлатмыйча булмас бит. Кемдер турда җиңәргә тиеш. Тыңлыйбыз. Стоп. Барсы да сезнең репертуардан. Біздің ойлауымызша, Бақтияр, сен шулай ойлайсың. біздің ойлауымызша, Әнвәр Нургалиев репертуарынан «Құшақлама яратмыша». Әнвәр Нургалиев репертуарынан шулай мәхәббәт турында җыр «Құшақлама яратмыша». Құшақлама яратмыша. Яратмыша. Кашакланма. Біз бит инде дөрес җавапны ишетергә тиеш Әнвәр Нургалиевның үзеннән. Яратмыша, яратмыша, кашакланма. Сез моны җырлаганда бернинди хәрәкәтләр бармы? Яргаланма. Без дәвам итәбез һәм безнең киләсе бирем. Барлык җырларда мәхәббәт турында шунсын төгәл әйтеп була. Стоп. Біздің ойлауымызша, бұл жыр келсін өзің кел. Әлфис Қиямов репертуарынан. Әлфис Қиямов репертуарынан бұл шулай ук кавер яңгырады. Мына бүтән кешеләр җырлый. Бүтән кешеләр җырлый, ләкин сез ничек аңладыгыз шул җыр икәнен? Музыка ягыннан гына ишетеп. Аха. Менә тагын көзләр җитте, менә тагын яфрак коела, салкын көзнең сары төсе, сагыш сала күңел боега. Келсин өзің кел, әлі де сын түгел.
Әфәрин сезге. Сүзләрен. Ослам, қойлардан шундый жырларны беләсең. Ну, мен білем, bu апаны. Bu Лия Шамсина. әйе, Лия Шамсин. Абыйда білмейсің? Онда абыйда жырлай. Мен білем оны. Аха. Көргенім бар, ол оның ире. Аха. Ләкин исемен білмеймін. Ярар. Кеге болды исәп, һәм инде без тагын бер жырыбызны тыңлайбыз. Шулай ук махаббат турында жыр дип әйтмәкче идем. Илдар Хакимов, син кирәк. Ничек әле ул? Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Димәк, дөрес җавап тыңлыйбыз. И бергә. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә. Һәм мин яраткан җыры. Siz bana jırlıyorsunuz şolay? Жырлыйбыз ай. Demek, onlar bilse de, onlar aytsa da jırның ismin, jırның sözlerin iske düşürdüler İlyas bilen Bahtiyar. Lakin nersegen deseng de kokide indi o. Bal Rüzel bilen Aslan komandasına kite. Dostlar, әлеге турда 3-2, һәм инде безнең тагын бер тур калып бара әле. Хәзер инде иң эштәлекле турларның берсе Окей Гөлгенә. Ни өчен дигәндә, чөнки хәзер безнең командалар җырның эштәлеген ишетәчәкләр. Ә инде нинди җыр икәннәрен белерләр микән, юк микән, хәзер беләчәкбез. Дуслар, Гөлгенәгә сорау, нинди җырны эзлибез? Окей Гөлгенә. Бер җыр эзлим. Ул шактый популяр, ләкин исемен искә төшерә алмыйм. Аның эштәлеге миңа бик сәер тоелса да, җыры матур. Бер егет сөйгән кызын агач белән бутаган. Мине шулай агач белән... Стоп. Кызны нинди агач белән бутап була беренчедән? Безнең уйлавыбызча. Вариантлары А, имән белән. Монда ада юк, монда җырның исемен әйтә алабыз без. Әйе. Җырлап та бирә алабыз кирәк булса. Җырлап бирсәгез тагы да әйбәт. Кайында, кайсы син, айрамый тик торам, ялгыш кайында, кышканмын, мин аны син дип торам. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Ул бит әле ялгыш кайынны гына түгел, ялгыз кайынны да кышкан. Окей Гөлгенә. Иртәгә Алма апаның туган көненә барасы идек. Әни котлауны әзерләде. Туганнар каршысына басып, котлау әйтә алмыйм инде мин. Уялам. Шуңа, бер җыр искә төште. Аны котлау итеп тә җырларга була дип уйлап торам әле. Мәҗлесләрдә гадәттә бөтен кунаклар шуны тели бит. Бәхет, шатлык. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Не успели чуть-чуть. Анарын тагын. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Җәмәгать Рүзәл. Әзрәк кенә. Әйе, бу тур сезгә авыррак бирелә бугай. Бәлки ишенче сорау сезгә җиңелрәк бирелер. Тыңлыйбыз. Окей Гөлгенә.
Мәхәббәттән башны югалтып була дип юкка гына әйтмиләр инде. Бу җырның башкаручысы да әгәр сөйгән яры чакырса, зур юлларга да чыгарга әзер. Чөнки аның кайнар мәхәббәте бу ир-атка көч биреп тора икән. Эй, матур да инде бу җыр. Матур булмый. Башкаручысы бар хисләрен җырларга салган. Ага. Так, Бахтияр. Biz oyladık da. Оныттым. Ана баш ұшында ғана ере инде аның исемімне. Ага. Баш ұшында ерейін. Баш ұшында. Ішінде. Баш ұшында да, ішінде де. Мұнда баш ұшында түгіл, мұнда тіл ұшында болса айтырға жыланы. Biz oyladık da, кеңештік. Әйе, біз ойладық та, Илназ Гарипов репертуарынан Ага. миңа барыбір. Илназ Гарипов репертуарынан миңа барыбір. Исем кетмей қазір бір негеді, нешік яшармын мен барыбір. Мен барыбір. Әгер yollar келсе қайырса, сені ізлеп тұрам тағын бір. Тағын бір. Ул түгел иде. Шигаранлары. Юк. Сенсіз язмышым ма? Сенің язмышыңа рахмат оқиын, қалғаны миңа барыбір, барыбір. Қалғаны миңа барыбір, миңа барыбір, миңа барыбір. Барыбір түгіл шул. Дұрыс жауап берсеңіз әйбәтірек болар еді. Айдаңыз тағын бір тыңлайық. Окей, Гөлгенә. Мәхәббәттән башны югалтып була дип юкка гына әйтмиләр инде. Бу җырның башкаручысы да әгәр Айдар Галимов менің жанымның яртысы. Сен менің жанымның яртысы, яшисің йөрәгем түрендә. Юк. Ул түгел дейлер. Девам ите алабыз, тыңлай алабыз. ген яры чакырса, зур юлларга да чыгарга әзер. Стоп. И мөһим сүзләр бит. Шақырғында мені, шығам зор юлларға, сеңа болған хисләрді, салам шушы жырларға. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Шығам зор юлларға, сеңа болған хисләрді, салам шушы жырларға. Бу җырда сезнең репертуарыгызда бар дип беләм, әйбит? Бар, әлбәттә. Әфәрин. Бу турда инде һичшиксез триумф сезгә. Тапшыруыбызның ахырында кемдер җиңәргә, кемдер җиңелергә тиеш. Ләкин түгел инде шәп ләкин булсын. Бу вакытта да бүген дә шулай. Һәм инде бүген җиңүчеләр 6-5 исәбе белән Ильяс һәм Бахтияр беренче урында соңгы турда йолкып алдылар үзләренең җиңүләрен. Уен буе кайгырып утырды да җиңелгәннәрне. Ярый, нәрсә генә булса да без инде аңладык. Әлеге тыймадан соң, әлеге тапшырудан соң Мингазов бенд группасы таркалмаячак, киресенчә яңа көчләр белән яңа иҗади уңышларга үрләргә менәчәк. Сау булыгыз, дуслар! Сау булыгыз!